Шәһәребезнең 7-нче мәктәбе оқучылары сәламәт бул бие дивизы астында оештырылган республика күләм масштаблы бию чарасына кушылдылар. Наркотикларга каршы көрәш айлыгының йомгаклау этабы булып торучы акция 4-нче ел рәттән үткәрелә һәм халыкара наркотик чаралар куллану аның әйләнеше белән көрәш көненә багышлана. Мы со своими ребятами, которые являются участниками агитационного движения «Самостоятельные дети», проводим также раздачу буклетов и пытаемся рассказать жителям нашего города о том, что здоровый образ жизни – это наша основная задача. И также самое главное для здорового образа жизни – это движение, правильное питание и обязательно улыбаться. Бирдеги солнышко мектеп яны лагерына барлыгы 220 бала йөри. Лагер тормышы балаларның сәламәтлеген ныгытуга истотып оештырыла. Балаларга төрле физкультура чаралары оештырыла, төрле конкурслар, ярышлар, эстафеталар бик күп оештырыла, сәламәт яшәү рәвешен пропагандалау максатыннан. Һәм инде балалар бу чараларда бик теләп катнашалар. Наша школа одна из самых спортивных школ в городе, а в летнее время в нашей школе работает спортивный лагерь, где насчитывается 10 отрядов в спортивном лагере. Есть спортивный отряд, есть отряд, связанный с трудовым направлением, и все остальные отряды именно имеют наклон здоровосберегающий. Именно связанные со здоровьем, с физкультурой, спортом. Флешмобта қотнашушы кишкенә балалар әтиәнеләрен үзләренә күбрәк игътибар итергән диләр. Бергәләп паркларда ял итергә, пикникларга чыгарга чакыралар. Әлеге проектны оештыру инициативасы Татарстан Республикасы Фән һәм мәгариф министрлыгы белән Татарстан Республикасы наркоконтроль идарәсенеке булып тора. Ул 4 ел дәвамында тормышка ашырыла.